Шушы 1791 елгы тарихи мәчетебез. Бу ишекләр 18-нче гасырдагымы? Менә бу ишекләр 1791 елгы. Монда вакыт туктап калган сыман, үзенчәлекле мөхит илаһи көч биркелеп тора. Борынгы мәчет белән безне авыл мулласы Мөнир хәзрәт таныштыра. Зөкләндерәбез дип мәш килеп йөрүче дә ул. Түбәсенә су үтеп, менә шулай күргән түбәсенә су үтеп, шундый хәлдә иде инде. Мәчеттең тарихы китап язарлык. Аны 1791 елда татар сәүдәгәре Габдулла Үтәмешев төзеткән. Беренче Җәмигъ мәчете иң зәвыклы шәһәр гыйбадәтханәләренә тиң була. Бина татар декоратив сәнгате стилендә төзелгән. Тик совет чорында аның манарасын кискәннәр, ашлык саклаганнар. Әлеге мәчетнең диварлары һәм бизәкләре генә түгел, хәзерге вакытта менә без басып торган идәннәре дә 18-нче гасырныкы. Игътибар итсәк, бу мәчет барокко стилендә эшләнгән, аның түбәләре менә шулай моторлап гөмбәз майтып бизәлгән. Инде менә шы хәзерге вакытта без басып торган кирпич калкулык, ул беренче каттагы гөмбәз дигән сүз. Бу мәчетне төзү өчен 2 ел качып балчыктан кирпич сукканнар дип сөйли авыл тарихын өйрәнүче Ләбүдә Дәүләтшина. Чөнки татарларга ул чорда кирпич һәм тимер белән эшләү рөхсәт ителмәгән. Шуңа да Габдулла Үтәмешев чиркәүгә барып бу эшкә русларны җәлеп итүне сораган диләр. Менә бу мәчеттә инде безнең 255 ләп кеше намаз укыган үз вакытында. Авылыбызда үз вакытында 997 кеше яшәгән. Шәгабәтти Мәрҗани, Галимҗан Баруди, Салихҗан Барудилар, алар шу авылыбызның кияүләре, аларның никахлары менә шу мәчетебездә булган. Мәчеттән ерак түгел, мәдрәсә дә булган. Монда дин тәкъдиматларын өйрәнү өчен Казан, Уфа, Себердән, башкорт, казак далаларыннан килгәннәр. Авылда тагын бер тарихи кырылма саклана. Авылның икенче тарихи байлыгы менә шушы. Әлеге йортта Үтәмешевлар яшәгән. Илнең авиация һәм космонавтика үсешенә зур өлеш керткән Рөстәм Үтәмешев нәкъ шушы йортта туган. Һәм әлеге бина әле бүген дә гамәлдә. Үтәмешевлар йортында хәзер сәламәтлеге шикле балалар тәрбияләнә. Сәүдәгәрләр Мәшкәрәдә туку күн фабрикалары белән дан тоткан, зур су тегермәнендә булган. Казакстан, Урта Азия, Һиндстан, Кытайга барып сәүдә иткәннәр. Шул чордагы тарихны тирәнрәк өйрәнү өчен авылда археологик казу эшләре уздырганнар. Беренче Җәмигъ мәчете янында безнең беренче казу урыны билгеләнгән иде инде, һәм икенче казу урыны безнең Мәшкәрәне атаклы мәдрәсәсе булган урында билгеләнде, һәм авыл территориясында менә шушы нәйләр бигрәк тә керамика һәм шул чорны акчалары. Мәшкәрәне Ишмән иле дип атаганнар. Ул Үтәмешевлар нәселе була. Ләбүдә ханым аларның гаилә шәҗәрәсен төзегән. Бу авылның тагын бер горурлыгы бар. Биредә мәшһүр язучы Шыңгыз Айтматовның бабасы туган. Нәгыймә апайның әтисе Хәмзә Мәшкәрәдә туган. Бәхет эзләп чыгып киткәннәрдер. Алар Казанда караванга йөрәләр дә шушы Азия ягына чыгып китәләр. Әнә шундый үзенчәлекле мәчет бу, тарихы туристларга сөйләрлек. Аны 1993 елда республика дәрәҗәсендәге мәдәни мирас объектлары исемлегенә кертәләр. 2005 елда өлеш төзекләндерелә. Узган ел Рөстәм Миннеханов бу мәчетне тулысынча торгызу максатын куйды диләр авылда. Узган ел инде безнең президентыбыз инде Балык бистәсе районында агач мәчетне инде яңадан реставрациялап ачканда инде безнең мөфтиебез Камил хәзрәт шу мәчетебез турында дагын сөйләде. Һәм инде президентыбыз инде шу мәчетне 2 елда төзекләндереп бетергә аларга инде максат куйды. Бу юнәлештә Диния нәзарәте белән мәдәни мирас объектларын саклау комитеты бергәләп эшли. Киләсе атнада монда комитеттан делегация килүен көтәләр. Шушы көннәрдә безнең Иван Николаевич Гущин кайтырга планлаштыра Камил хәзрәт белән бергәлектә. Без инде шунда карап, нинди качан башларга, ничек аның документлары эшләрен карап, реставрация качан башланыр, шул вакытта без аңа инде нокта куячакбыз. Шушы елда инде планлаштырыла реставрация эшләрен башлап җибәрергә. Дин белән кызыксынучыларга, туристларыбызга анда килеп карарга, йөрүгә, шушы мәчетләрдә кирип намазларын укырга, бөтен мөмкинчелекләрдән тудырып, иннән дә шулай кунып та калырга, киләчәктә шундый урыннарда булдырырга уйлыйбыз. Ремонтның күпмегә төшәчәген комитеттан белгечләр килеп киткәч кенә ачыклаячаклар. Район башлыгы әйтүенчә, эшне 2 елда башкарып чыгарга булыр иде. Килеп туган икътисади хәл йогынты ясамаса әлбәттә. سبحان ربك رب العزة عما Соңгы 2 елда Татарстанда борынгы 2 мәчет төзекләндерелде инде. Балык бистәсенең Олы Елга авылында азан хәзер яңартылган гыйбадәтханә манарасыннан яңгырый. Әтнә районының Түбән Бәрәскә авылы халкы да бай тарихлы һәм заманча итеп төзекләндерелгән мәчеткә йөри. Күкмара районыннан Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.